Bismillahirrahmanirrahim. Безнең мөселман кызларыбыз, балалар хәлә җифет сайлаганда, ата-ана да бу изге эштә катнашырга тиеш. Ирне сайлаганда бик тә игътибарлы булырга кирәк, чөнки гаилә тормышы үзара аңлашу, ярдәмләшү һәм мәхәббәтсез дәвам итә алмый. Бер вакыт Хәсән әл-Басри янына бер кеше килеп, минем бик тә яраткан бердән бер кызым бар. Аны кемгә кияүгә бирим икән дип сорагач, ул аңа Аллаһ Тәгаләгә тәкъва кешегә кияүгә бир. Әгәр дә ул хатынын яратса, аңа киң күңелле булыр. Яратмаса, зулым кылмас һәм рәнҗетмәс, диде. Мару шәһәрендә казый булып торучы Нух бин Мәрьям үзенең кызын кияүгә бирергә теләгәч, мәҗүси күршесеннән кызымны кемгә бирим икән дип сорый. Мәҗүси күршесе аңа кызык, синең үзеңнән хөкем сорыйлар, ә син миннән сорыйсың дип аптырый. Казый аңа, син бит минем күршем, син миңа яхшы киңәш бирергә тиешсең диде. Мәҗүси, фарсыларның патшасы Кисра байлыкны сайлый иде. Румнарның патшасы Кайсар матурларны һәм яхшы нәселләрне сайлый иде. Ә сезнең рәисегез Мөхәммәд динне сайлый иде. Шулай булгач, үзең кара, кайсысыннан син үрнәк аласың дип җавап бирде.